Тылсымлы мәхәббәт хакына хыялда очамын ашкыны күкләрнең җиденче катына көтәмен өзелеп тилмәрәп сагындым кулларың җылысы килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын көтәмен өзелеп тилмәрәп сагындым кулларың җылысын килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын Гел көтәм килерсең әле дип җилләргә давылга карамый язмышлар бәйләнсен яз килсен сөюне рәнҗетү ярамый көтәмен өзелеп тилмәрәп сагындым кулларың җылысын килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын Ел көтәм килерсең әле дип киртәләр булса да кайгырма Ходай бергә үзе кушкан гомергә гелдергә булырга көтәмен өзелеп тилмәрәп сагындым кулларың җылысын килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын көтәмен өзелеп тилмәрәп сагындым кулларың җылысын килергәм киленде мәңгегә кадерләп сөюнең алысын килергәм киленде мәңгегә